Бөтә Башкортостанда яшәгән тугандарыбызды, дусларыбызды, балаларыбызды, агинәйләрде, авылдаштарны, гомумән бөтә Башкортостан халкын республика көне менән кайнар котлайбыз. Һезгә исәнлек, һаулык, гаилә именлеге, бәрәкәт, иман байлыктары, именлек, татулык, бердәмлек, тыныслык, тыныс тормыш теләйбез. Таңдарыбыз аяз, уйдарыбыз изге булһын. Ил куәте безнең менән аңлы, гамле, данлы булайык. Киләсәктә якты өметтәр, изге уйдар һәм ышаныс багалап яшәйек, дуслар. Яшәһен телебез, яшәйек үзебез, яшәһен Башкортостан. Башкортостан. Абдулхак Игебаев. Кырлас таудар иле Башкортостан. Ата-бабаларның баш йорты. Баш йорткайын яклап яуга сапкан. Күк Уралдың кыю башкорты. Башкортостан безнең азатлыктың, бердәмлектең ныклы калканы. Уралдагы барлык милләтләрнең һин атайсал дуслык ватаны. Сал бөркеттәр оскан Башкортостан, салаваттай ирдәр төяге. Нисә буын яугир каһармандар, Россияның булды терәге. Мин газаптар йоткан Башкортостан, канһырап та баккан ергенем. Ни күрһәң дә, нидер кисерһәң дә, бөгөлмә һин тыуган илгенем. Башкортостан безнең азатлыктың, бердәмлектең ныклы калканы. Уралдагы барлык милләтләрнең һин атайсал дуслык ватаны. Яшәһен Башкортостан!